менә шушы бик авыр хис ул әйме, менә үпкә дигән әйбер. Мин үпкә йөртмәскә тырышам. Безнең әлбәттә инде мөнәсәбәтләр бик үк җиңел түгел иде ул вакытта. Проблемалар бар иде. Бик күп кешеләр белмәде безне аерылганны. Әни инде киткәч, мин бик озак депрессия, шундый менә халәтендә идем. Ул вакытта минем дә хәтта эчтәге органнар төшә башлады. Мин ул вакытта сәхнә булмаса, минем тамашачыларым булмаса, мин белмим нәрсә эшләр идем. Әнигез авырткан вакытта сез бит үзегезгә авыр булганын тамашачыларга гына түгел, әнигезгә дә күрсәтмәскә тырышкансыз. Әйе инде, әйе. Аның янында бит елап утырдым. Әйе, әлбәттә. Син көчле булырга тиеш аның янында. Мин уйламый аның турында. Әйтәм бит, мин бөтенләй дә уйламый аның турында. Минем буладыр шундый теге моментлар, менә җыелып бара бит инде әймесе аңлыйсың, бик авыр нәрсә эшләргә дип теге җылап аласың да төнлә янар дальше. Эгегей китәсен. Чөнки ул вакытта әни янында һәр вакытта да мин көчле булырга тиеш, әле минем яшьдә бик кичкенә бала. Ул да сизергә тиеш түгел. Синең шундый хәлсез, көчсез әни кемгә кирәк? Син көчле булырга тиеш. Син аңа булырга тиеш, сизбетмисең инде, ул бит һәрбер бала, ул үсә, нинди атмосферада үсә, ул шундый була. Ул үзенә туплый бөтен халәтләрен, бөтен ничек дип әйтимсең инде менә нинди атмосферада бала, һәм ул шуны губка кебек үзенә йота. Мин аны аңлап, мин аны аңлыйм. Мин нәрсәгә балага көчсез әни. Мин көчле булырга тиеш, мин матур булырга тиеш, мин менә шундый булырга тиеш. Супер әни. Һәм мин шундый булырга тырыштым ул вакытта. Әлбәттә инде булырга тиеш әле супер җырчы, супер матур сәхнәдә. Минем бүтән вариантлар юк иде. Кичләрен кай вакытта төннәрен җылыйдыр инде. Әле бер шундый момент истә калды, нык истә калды, чөнки ниндидер менә бер шундый көн булды минем, әйме нәрсә килеп чыкмый, менә була бит бүтән нәрсә син теләгәнчә бармый. Мин кайттым да өйгә керергә кирәк инде. Әнигә шалтыраттым, әниме әйтте, Михаил, кирип кенә булмый. Менә просто яшьләр ага, су кебек. Мин 1-2 сәгать җылап утырганмындыр. Просто машинадан чыкмыйча 1-2 сәгать җылап утырганмындыр. Аннары инде шунда шалтыраттым Булатның хатынына. Аңа зрәк җылап алдым. Түз алмагач без бит инде бүлешәбез хатын-кызлар. Һәм шуннан соң җидем дә инде үземне кирип киттем өйгә, тагын елмаеп. Чөнки әнигә менә мин күрсәтмидерим үземнең шундый миңа начар, миңа авыр икәнне. Соңгы көненә кадәр, хәтта менә аның соңгы сулышына кадәр. Менә бу авылга, инде шәһәрдә булганда авылга кайту теләге чынга ашалдымы? Әнигезнең бу чәчәкләрем дип. Анда ничек булды безнең бу инде соңгы моментларда ул бигрәк шундый драматик булды инде безнең. Ул китап язырлык. Безнең инде авылда бит җәй түгел, анда әни безнең 11 апрельдә китеп барды. Ул җәй алдыннан табигать уяна торган вакыт. Әни инде бигрәк тә авылга кайтасы килә дип анда сайрыйдыр инде. Көн сайын җыры бер төрле. Авылга кайтасы килә, кызым, авылга кайтасы килә. Безнең анда без аңа бер препарат кадыдырыйк. Ул препаратны менә ел дәвамында без Булат сатып аладыр инде. Кыйбатлы препарат, аның бер ампуласы
100 меңгә якын тора. Хәзер бирәк тә кыйбаттыр инде. Хәзер якында килерлек түгелдер. Бу препаратка без квотага бастык Мариэлга. Һәм ниһаять безгә квота бирделәр. Ниһаять квота бирделәр һәм без шул препаратны аңа кадап чыгарга тиеш идек. Безне инде Яшкаралда көтәләр. Мин әнигә әйтәм, әниме әйтәм, ауылга кайтып булмый иде, хәзер мин әйтәм, менә Яшкаралга барабыз, сиңа шул препаратны эшлибез. Бу әйтә, ярар дип әйтә бит инде бу. Һәм шунда ул вакытта инде әнинең вакытлыча ничектер галлюцинациялар башланадыр. Ул менә мәсәлән тәрәзә төбендә гөл, минем чәчәкле гөлләр юк. Бары тик шундай яшел гөлләр генә, анда фикус, теге шундай чәчәкләр генә, чәчәк атмый торган гөлләр генә. Әйе, минем тәрәзә төбендә фикус торадыр. Карале ди, шоу чәчәк булган бит бу, ди. Нинди чәчәк бу, син чәчәк аткан ди. Аның инде менә теге шул кадәр алга кайтасы килгәндер, шул кадәр чәчәкләрен яратадыр ул. Аның безнең һәр вакытта да бөтен чәчәк шоу гөр киләдер инде алдагы чәчәкләр. Өйдә дә чәчәк утыртырга яратадыр. Мин әйтәм, чәчәк юк бит аның дип әйтәм. Кара чәчәк тулган бит дип. Һәм шул вакытта шул көнне миңа шалтыраттылар концерт дип. Как раз сонда нинди Барсмедиадан шалтыраттылар, мин хәтерләмим инде. Менә 2 концерт бар ди. Син ничек син состав беләләр инде, мин авыртып ятканны. Мин әйтәм, мин белмим, шул әйтә алмыйм. Әни ишетеп тора минем шул сөйләшкәнне. Кызым бар ди. Кызым бар. Бераз ти әйтеп китерсен ди. Калын өйдә утырасың минем белән. Анда безнең Яшкаралдан апа килде. Фәридә монда бер шылма барса яхшы була. Фәридә апа әйтә инде, бар диләде. Если что, мин сиңа шалтыратырмын ди, сразу кайтырсың ди, такси алырсың да кайтырсың ди. Әлбәттә, ул 2 концерт миңа бик авыр булды, чөнки мин гел телефонда, гел нидә бит инде шалтыратып кына торам. Ничек анда әни, ничек анда әни. Нормаль ди инде, но хәле начар инде ди. Мин әзер идем. Менә теге на низком старте дип әйтәләр бит. Мин әле үк хәзер үк китергә, мин инде хәтта такси белән сөйләшеп куйдым, бер таксист белән. Если что, менә мин алып китерсез әле сез дип. Но Аллага шөкер 2 концертта узып китте. Без нинди машина, нинди автобус белән килдек, шуның белән кире кайтып киттек. Әмма ләкин инде кайтканда әни бик авыр иде. Һәм әни киткәндә әйтәдер, кызым бар. Борчылма. Әсәр әйтте ул миңа. Урысча әйтте ул. Кызым, не переживай, я тебя дождусь диде. Безнең бит әни Яшкарала кызы. Ул гел урысча гына сөйләшәдер. Һәм ул нишләптер менә соңгы көннәрендә гел урысча сөйләшәдер. Ул теге балачакка киләләнеп кайткан булгандыр инде димәк. Шунда мин аңладым, әни безнең урысча фикер йөрткән икән дип. Ул татарча сөйләшәдер инде, алга килгәч әлбәттә ул татарча өйрәнде яхшы итеп сөйләшергә. Барыбер аңа урыс теле укытучысы булгач инде урысча сөйләшергә комфортрак булгандыр инде. Гел урысча сөйләшәдер инде. Әни, кызым, борчылма, мин сине көтәчәкмен диде. Һәм чынлап та ул мине көтте. Һәм мин кайткач, икенче көнгә ул китеп барды. Һәм ул китеп баруы да шундай. Без инде барыбыз да күрәбез инде, авыр хәлдә икән, скорый чакырттык без. Скорый чакырттык, аның бик авыр иде хәле. Һәм скорый килде дә инде, бит укол эшләде дә китте инде. Һәм шунда Фәридә апа йокларга китте, әти урамга чыгып китте. Йөреп кайтам әле мин дип. Без әни белән икәү генә идек. Сәфинә минем өйдә түгел иде. Аны дәвинисенә алып киткән идем мин. Чөнки бит инде ситуация шунда авыр әйме. Монда балага урын юк дип, без аны братнага мин җибәрдем. Һәм шунда мин шулай мин әни яныннан чыгып киттем. Әни мин әйтәм, сөйләшеп торам инде, әни әйтә, авылга кайтасы килә дип бит инде. Мин әйтәм, борчылма, хәзер мин әйтәм. Былай булды ул. Мин Булатка шалтыраттым. Булат мин әйтәм, әйдә әйтәм, авылга кайтыйк. Ничә көн инде әйтәм, авылга
ауылға қойтасы келеді, башына қатырды. Нешегінде де герцептин деген препарат енді. Шу мені қоясы бар бішті. Мен айтам, еді ауылға алып қайтайық, ауылдан кетірбі Шашқаралаға мен айтам. Нетегенді мен айтам, тілеген өтек әненің. Булат білішті, аны бет, оншек ауылға алып қайтасын, аны бет насилка білен шығарға керек. Ол қатта тұрғады алмай, шындай халетті едімді. Машинаны білішті, насилкаларны білішті. Хам Мингілені янында енді, әнеме айтам, все, бір шылма машинаны сөйлештік. Мен бұны тұрны сөйлеш аламын, мен бек ауыр тұрсың еткенді. Машинаны айтам біліштік. Хам барысы яқшылына айтам, алға алып қайтабыз. Оның янында бек ауыр еді отырарға. Шүнкі шул қадар міне, сезесің, міне, ол бет кіші кеткенін көру, ол бек ауыр. Көңіл бет үмітлене. Сен ойлайынды бұды отырмысың бетінде. Сен бар-бір үмітленесің, бар-бір нендейдір бір міне мұғжизаға шанасың. Бар-бір міне нәрседір болыр, міне ауылға қоп қайтырбыз да, аңа жеңілерек болыр. Қар вақыттағыша жеңілерек болыр да, шынлап та оның күші көбәйірді, янлары күші өзірек көбәйге шул препаратны ішлерге Шашқаралаға қайтырбыз деп ойлайын бетінде мен. Әзір машиналарын білешіп қойдық енді біз, әне біле сөйлешіп тұрам, әне бек ауырдан сөйлешедір енанда. Хам не, әне ме етім, шегінешіп келім, шул қадар ме етім, сусадым. Өзім әне біле сөйлешем, әйме, өзім елім, төзі болмаймын, шул қадар ауыр, әне білен байтығы сөйлешем, өзім әлі әненің тігі, әнеге сендіресі келмей бет, мен елім екенім. Әне бетім бұрысы яқшы бола, өзімнің ешлер ағайынды. Әне көрмей мені, бұрысы яқшы бола метім. Әне қазір ауға қойтабыз. Хам шында шықтым, кухняға суын салдым да. Бұл айтып, іштім де, менің көңілдім нәрсе шылт еткен көп болды. Айттырды стакан, түсті де кетті. Шелпіреме келді. Стакан шелпіреме келді. Мен шында аңладым нәрсе, менім үзілді кебек. Менім нәрседір міне шылт еткен кебек болды көңілімде. Кіргенім білмегенім де жоқ. Мен бірінші тапқырын өз ғымырымда көрдім. Кіші кетіп барғаным. Хам шул моментта, әмінен шушы моментта, енді менға бігірек та кішілі боларға керек еді. Шынки менім енешеде, онда кішілер yok еді. Онда Фәрида апай, ол бүтінлей истерикаға берілді. Хатта әти, ең соңғы моментқа қадар. Ол ышанмады. Ол ышанмады, әне кетесін. Ол қойтып кірді әті. Хам шул моментта мен нәрсе мен ішледім. Мен бүтін эмоцияларны алып ташладым. Менің бірінің де эмоция жоқ еді. Какой он жылау? Жылам. Мен шында бір маска кидім де, бір робот шикілі. Мен шолтыраттым. Нияз Валиевна әнесіне, кстати. Сұлу апаға шолтыраттым. Чүнки ол вақытта менің ең денге яқын кіші шул еді. Біздің абыстай боларақ енді гүл шақырадыр емен ошларға да. Сұлу апа менің әне өлді. Нешегенді де? Нешегенді де тоқтады, сен қорадым. Әйем айтым, әне өлді. Нәрсе ішлерге айтарым мен азен қар үшін. Ол тегі нәрсені дегері білмеді. Мен айтым, шулай ішледі. Шуны мен бүтін нәрсе ол айтты ішледім. Фәрида апай менің бүтінлей мен байтып қолтырана башлады. Жылы башлады. Әти қойды да кірді де. Әти кетім, әти
Метемсің кетіп барды. Әтінің реакциясы бүтінлей менің үшін қызық еді. Ол алды да қышқыра башлады. Просто қышқыра башлады. Оқыра, қоға башлады, стенаны. Нешегенді де ол эмоцияларын жікті шығара керек бетінде. Жылый ал ер кіші бен жылый білмей. Просто оқыра башлады. Мен тынышланмай айтам. Қазір мен айтам, ішкі жерлерге Булатқа шолтыраттым енді. Булат бет біздің әзірлеп қойды. Газелька. Әнені қойдыра. Біз алып қойдық. Шу газелькада біз алып қойдық ауылға. Әненің тілегін қабыл болды әмәлекен енді. Біз алып қойдық бірге шулай айтып. Шул, аннан соң енді мен әзгіне өзіме машинаға отырғаш, мен төзе алмадым әлбәтте. Мен просто ешлер ақты, аннары ауылға қойдықаш, мен бірден бір бүтінісін барлап, жиып, ішлі тұрған кіші бет енді көмірге керек қаминім, мұнда мақсат еді. Бүтін тәртіп бойынша, нешік керек, біздің бик шундай ол яқтан бик тәртіпні ұратадыр енді. Бүтін өрсе максимал рәушті тәртіплі болсын, кішіге ұшасын, нешік керек, шолай ішлерге керек, ол кіші тұрында бик қарбақта бір шуладыр. Әнеге нешік әне қанағат болсын деп ішләдім. Бүтін yoqtan da әне қанағат болсын деп. Har vaqtda da o'yladim mana. Mening boshda bir o'ydi bu. Mana әне qanaqat bo'lar edi ekan men былай эшләсәм, былай эшләсәм. Ошлар укыттык. Гөбәдәләре тәмле булсын иде дип тырышадыр мен, чөнки безнең гөбәдәне идеаль пешерәдер, шуны тәмле пешерәдер. Мин барысын да эшләдем. Әне qanaqat булсын өчен. Бүтән нәрсә тәртип, бүтән тәртипләрне мен бит инде беренче бүтән шул менә ошу куту әйме. Күмергә, ничек тәртип, аны белмим, беренче тапкырым. Әлегә кадәр барсын да эшләдер. Һәм мин аны без аның белән булсам да ул вакытта бүтән тәртибен белмим бит инде. Мин бүтән апаларга шалтыратып, миңа әлбәттә өйрәттеләр. Да, безнең туган апалар барысында ничек кирәк шуны эшләп, һәм инде хәтта әнине җирләр алдыннан нанда юрга крәсезме берәрегез дип мин кирдем, үзем юдым әнине. Чөнки минем башта мин шундый шул моментта мин резко улгайдым. Әлегә кадәр мин вообще балачага булганмын икән. Мин минем 2 яшьлек балам бар, но мин барыбер балачага булганмын икән. Һәм шушы моментта мин шулт итеп улгайдым. Мин аңладым, мин хәзер гаиләдә бердән бер хатын-кыз. Мин хәзер үзем ашлар укытырга тиеш, мин бүтән нәрсәне үзем эшләргә тиеш, һәм хәзер мин монда. Олы хатын-кыз. Безнең гаиләдә шулай бит инде. Миннән улырак кеше юк, бар әби, яшкаралыдан ул инде шул ондай авыр хәлдә, ул барыбер олы әби инде ул 90 яшьлек әби нәрсә эшли алсын. Ул вакытта 90 түгел инде шулай да. Менә шунда мин резко улгайдым. Нигезгә әйтми калган сүзегез бармы? Үкенечле. Юк, Аллага шөкер. Менә нәрсәгә мин бик үземне прям молодец дип саныйм. Менә шушы ел ярым эчендә без аның белән бик күп сөйләштек. Һәм психолог белән вакытта мин эшләдем. Һәм психолог хәтта әйтәдер, әнигез исән чакта, әйдәгез бүтән детский травмалар дип әйтәләр бит, бүтән детский травмаларны проработаем, әйдәгез бүтән детский травмаларны эшләп чыгарабыз дип. Әнигез исән вакытта эшләргә кирәк бай берне дип. Һәм мин менә
Аллага шөкер дип әйтә алам, әйме? Әнисен вакытта без бүтән үзебезнең арада булган әйберләрне менә нормальләштердек. Чөнки бу хәтта минем балаларыма бик зур йогынты ясый икән. Һәм бу менә бу ел ярым эчендә минем бер әйтмичә калмаган әйберләр калмады. Без бик күп сөйләштек. Һәм ул яктан менә үкенечле моментлар юк, Аллага шөкер. Негізін юғалтқаш, аңа бағышлап, жырда яздырғансыз бұға ялғышмасам? Бұл аңа бағышлап та түгіл. Бұл ялғыз үйдеген жыр барлыққа келді. Мене аны тәқдим етті меңа Илназ Баг. Жил сызгыра көзгө жиллер ялый, алар сузан инди моңсу ки. Авылымда минем басып тора, әниемнән калган ялгыз үй. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Һәм бу безнең йорт турында күбрәк. Чөнки чынлап та менә безнең инде әни үлгәннән соң йорт бушап калды. Чөнки хатын-кыз киткәч, йорттан бар бушап кала инде. Яме бетә ие. Һәм бу әнинең истәлегенә, әни бик яратадыр ул йортны. Шу әнинең истәлегенә ничектер дога булып яңрасын дип, менә шушы җырны мин Илназдан алдым, һәм бик яратып башкарам. Әнигә багышланган җыр әле нәкъ менә минем әнигә туры килә торган. Ул җыр, аны җыр минем әле юк. Ник юк? Чөнки шушы еллар дәврендә миңа бик авыр. Әле дә барбер авыр. Җырлый башлаган саен күз яшьләре ага. Әле менә күптән түгел бер-ике ел булгандыр инде аңа. Mesela күптән түгел генә яздырдык. Әнинең әни җыры дип атала инде ул. Әнинең җырлары, бишек җырлары. Турында җыр шулай ук әни китеп барган, әниләре китеп барган кешеләр турында. Ул җырны да хәтта әле бик авыр иде җырларга. Шуның өчен теге барыбер ничә еллар узга карамастан ул менә бу яра, ул барып төзәлеп бетмәй. Аны кайчан төзәлеп бетерергә көтәсе дә юк. Ул мәңгегә калачак. Һәм ул булырга да тиеш. Без һәр вакытта да үзебезнең әниләрне искә алып, аларга дуга укып яшәргә тиеш, чөнки алар безнең һәр вакытта да йөрәктә. Сез инде менә бүгенге тапшыруда бірінші тапқыр искә алдыгыз білім алуға яратуыгызны үсештә булу турында һәм сез бит маркетолог һөнәрендә үзләштергәнсез. Бу заман таләбеме, яисә үзегез өчен менә әйткән кебек теге яңа кызыксыну уятып җибәрүме, кызык булган өчен эшләндеме? Маркетолог белеме, аның икенче төрле тарих бар. Ул тарих икенче. Мин бит инде мәктәпне битергәннән соң Ихтихасат университетына укырга кердем. Бу минем әти белән бирек тә инде әтинең теләге иде. Шундый төпле, яхшы белем алырга. Чөнки җырчы ул инде ул былай дип әйтәдер. Син шулкадәр акыллы, син шундый яхшы мәктәптә укыдың. Менә ничек инде син белемнәрен шулай юкка чыгарып була. Имештер инде, шундый төплерәк, яхшырак ул вакытта инде бик ул вакытта инде популяр дин кеше бит инде ихтисат
иктисад, маркетинг деген яңа юнәлешләр бик актуаль иде. Һәм мин кірдім Морой дәүләт университетына, һәм укый алмадым анда. Чөнки мине ул вакытта инде иҗат тартып алды үз дөньясына. Укыйсы килми генә, аңлыйм бу минеке түгел икәнен. Әле мин бу учет и аудит. Ул вообще бөтенләй дә минеке түгел. Миннән бухгалтер. Нинди миннән иҗади кешедән бухгалтер. Мин саный белмим. Мин саный беләм. Акча саный беләм, ләкин бухгалтер ул бөтенләй икенче төрле бит инде профессия. Һәм шунда мин әкрен генә әйтә башладым. Әнигә, әнидән башладым, әним әйтте, минем Казанга китәсе килә. Менә яисә инде анда чиктәбә академия иде микән ул? Сәнгать академиясе диде бу айлай. Сәнгать академиясына яисә инде мин әйтәм, консерваторияга бер дә уйламый идем, шул сәнгать академиясына инде. Әни әйтте, үзеңә кара. Үзеңә кара, мин сиңа бер сүз әйтмим, мин сиңа гел әйтәдерим, сиңа барыбер иҗат буенча әни миңа гел әйтәдер, сиңа иҗат буенча китәргә кирәк иде дип. Шулай иттереп инде мин бер кешегә дә әйтмичә киттем, ташладым университетны. Ә мине шундый авырлыклар белән керттеләр. Шундый авырлыклар белән. Һәм миңа шундый уят иде. Мине шундый авырлыклар белән керттеләр. Ә мин ташлап киттем дип әтәемнәр каршында уят иде. Мин әйтмәдем, ничек әйтергә дә белмәдем. Хәзер бит инде университетка килдем. Минем максат иде кирергә. Минем артка юл юк. Мин инде кире беренче дә кайта алмыйм ул вакытта. Мин бит гомумән шундый кеше, башка бер нәрсә киреп утыра икән минем. Всё. Кире мине кире как булмый бөтенләй дә. Минем уйлаган эшләрне. Хәзер инде киттем Казанга, кире алмадым университетка. Академияга кире алмадым. Хәзер инде киттем түләүле бүлеккә. Түләүле бүлеккә кирдем. Эшкаралага бардым, анда безнең иҗат Мөллүз апай әлдә искә төшерәм, шуны рәхмәт сүзләре белән Мөллүз апай әйтә. Баргансың икән, бар. Акча булышырга, спонсорларны табарга ярдәм итермен диде дә, мин киттем түләүле бүлеккә. Укырга кергәч кенә инде документларны алгач кына әйттем әтиәннәргә. Әни мен әйтәм, мин университетка кирдем, университет түгел анда, академия. Мин кирдем сәнгать академиясына укырга. Ничек инде алай. Әйтәм, бурчыма барса яхшы була. Мин аннары укып бетерәм бурчыма. Аннары бетерәм дип, мин әтигә әйттем бит инде. Ә мин шулай, шундый кеше, әгәр дә мин вәгъдә бирәм икән, мин үтәргә тиеш. Һәм мин сәнгать академиясын укып бетергәннән соң, шунда укыганнан, укыгач инде укыганда параллель рәвештә берәр җиргә заочно кирергә кирәк дип эзләп йөрдем. Иктисад, идарә һәм хукук институты ялгышмасам ул вакытта. Хәзер инде ул ничек дип атала. Башкача аның инновационных технологий нәрсәдер дип атала инде хәзер. Мин шунда укырга кирдем. Һәм заочно инде, читтән торып һәм әтигә кайттым инде. Кайттым да әйттем. Әйтәм, менә диплом булачак. Ул чынлап, әйтәм, әти өчен укый. Менә. Әмма ләкин барыбер ул белемнәр миңа кирәк булды дип әйтергә кирәк. Белем юкка чыкмый. Беренчедән маркетинг, маркетинг ул миңа үз эшемдә дә кирәк иде, чөнки менә продвижение, үземне дөрес итеп тамашачыга күрсәтү, ул барыбер нинди дә булса миңа белем бирде. Аннары мин үзем белемем буенча хәтта эшләдем дә. Мин эшләдем ресторанда, туган авылым ресторанында. Без анда нәкъ менә маркетинг буенча эшләдек. Ул СММ белгечләр? Юк, СММ белгечләр түгел. Монда әле нәкъ менә продвижение бренда туган авылым, анда шундый бер эшләп алдым мин бер вакыт, бер ярты ел. Бер команда белән. Һәм инде алар аннары тәкъдим иттеләр миңа арт-директор булырга, һәм бер ярты ел мин арт-директор булып эшләп алдым. Шулай ук кирәк иде анда маркетинг белемем. Шуның өчен диплом
Юкка шықмады, әйе. Пайдасы тиген. Пайдасы тиді. Келесі сұрау шундай бәхәс турында деп әйтик. Миләшләрем жыр арқасында қауға шықты. Хәзер үші қырыйына шығып жете алдығызмы? Һәм ғұммен менә бу нәрседен башланып кетті? Бу теманы да қозғалтмыша болмай десең де алайсың. Әйе. Болса болсын дейді. Һәр яқның өз дұрыстығы бет менә мында. Әйе, һәр яқның өз дұрыслығы. Мен бүгінгі ситуация нинди безнең? Әлі судлар бітмәді. Әлі суд неше болды әлі? 2 тапқыр болдымыз, мен анда барғаным жоқ, дұрысын әйткәндә. Мен әлбәттә юрист қына бара. Һәм келешектә ничек булыр, мен шулай ук белмим. Әмма ләкин мин шуны әйтәсе килә. Монда мин Лейнага каратады. Аның продюсерларына каратады. Минем бернинди претензия да юк. Аларның чынлап та үз хукуклары бар. Аларның фикерләре дөрес. Мин үземне бит әйтмим, мин гаепле түгел дип. Әлбәттә, миндә дә гаеп бар. Без инде андырны күп сөйләштек. Мине инде чакырдылар бик күп тапшыруларга, һәм мин әйтәм, әйе, минем гаеп бар. Беренче минем гаеп нәрсәдә? Мин документларны барламадым. Иң зур гаеп шунда. Миңа ул җырны җырлаганда кирәк иде. Зөфәр абый белән килешү төзергә. Кирәк иде автор белән, сүз авторы белән килешү төзергә. Һәм монда минем иң зур гаеп шунда. Әгәр дә минем килешү булса, Сораулар тумас иде дә инде. Сораулар тумас иде, әйе. Һәм инде алар җырны хәтта сатып алганда да, мин бу җырны хукуклы булыр идем җырларга. Ә монда безнең Зөфәр абый белән словесный договор гына. Теге СМС-када язышып кына инде. Әйе. Җырларга ярыймы? Ярый җырла. СМС белән генә түгел инде, сөйләшеп, очрашып, ул миңа бирде. Әлбәттә инде словесный договор, ул шулай ук юридик көче бар аның. Аның основаниясе буенча да әлбәттә судлашып та була хәтта. Әмма ләкин бу җырның хукуклары күчте хәзер Лейнның продюсерларына. Һәм алар хаклы. Аларны сатып алган. Алар сатып алганнар. Әйе. Монда бит инде анда да эш түгел. Алар миңа әйттеләр, син бу җырны җырларга хаклы түгел. Мин әйтәм, яхшы, җырламыйм. Мин аңладым сезне. Һәм мин җырлап та җырламадым да. Һәм инде монда бер момент барлыкка килгән. Мин теге 8 ел буе җырлап, анда бит инде син ияләңәсең ул җыр бар икәнен. Бүтән кеше сорый бит әле. Бүтән кеше сорый, мин әйтәм, миңа ул җырны җырларга ярамый. Һәм ул бу дискотека буенча бит алар миңа судка бирделәр. Дискотекада җырлагансың дип, мине видеоларны күрсәттеләр. Һәм мин монда просто программада минем флешка бар. Дискотека дигән. Мен просто шул җыр киткән программада. Бу элеккечә калган. Элеккегә калган программада, әйе. Һәм мин ул җырладым. Әлбәттә, мин сәхнәгә чыккач, туктатыгыз әле, миңа ул җырны җырларга ярамый бит дип. Минем гаеп, әлбәттә, бар, миңа карарга кирәк иде. Бармы икән, миләшләрем юкмы икән дип, мин аңа игътибар бирмәдем. Әлбәттә, минем бар гаеп. Игътибар бирмәгәнмен бит. Шуңа инде, ярар, ок, сез миңа суд бирдегез икән, судлашырбыз. Яхшы дип без бит әйттек, уйладык, һәм инде монда нәрсә килеп чыкты. Аннары бит ничек булды? Мин Зөфәр абыйга карата гына минем булды претензия. Монда бернинди претензия да миңа, кабатлап әйтәм, Лейнага да, аның продюсерларына да претензия юк. Яхшы, әгәр сез миңа судка биргәнбез икән, барысын да судта хәл итербез. Әмма ләкин монда нинди чыкты моментлар, миңа бит Зөфәр абый нәрсә дип әйтте. Бу җырны сиңа җырларга ярый диде. Хәтта бу сөйләшүләрдән соң ул минем башымны катырды. Ул мине бутады. Бары тик мин генә бу җырны сиңа рөхсәт итә алмыйм җырларга диде. Әле без концертка, аның концерты бар иде. Мен әйтәм, мин әйтер сүзен әйтеп кал дигән җырны җырлыйм һәм
әгәр дә вакытың булса, яшьләремдә җырларсың диде. Зөфәр абый. Мен әйтәм, ничек инде әйтәм, Зөфәр абый. Миңа бит ул җырны җырларга ярамый. Безнең бар переписка. Переписка бар аның белән. Укыйлды, ие. Бары тик мин генә бу җырны сиңа рөхсәт җырларга рөхсәт итә алмыйм, итә алам диде. Рөхсәт җырларга җырламаска. Җырламады, мин әйтә алам. Мин әйтә алам диде. Мен әйтәм, ничек инде? Аннары мин кабаттан юристлар белән киңәшләштем. Мен әйтәм, ничек алай дип әйтәсең? Миңа юристлар әйтте, юк, Зөфәр абый ни түгел, хаклы түгел. Мин нәшә башны бутады минем. Һәм шуннан соң тагын бер факт монда пайда булды. Җырның авторы, сүз авторы. Рөхсәт бирмәгән икән бу җырны сатырга. Һәм шушы безнең хәзер конфликт барлыкка килде бит инде. Менә конфликт чыкты, ташып чыкты, әйме прессага. Һәм сүз авторы ялгыш кына кинәт ничектер менә ул күреп ишетеп алды. Ул Инстаграмда да юк, ул бер җирдә дә юк. Ул хәвәскәр автор, әмма ләкин кызы аша ул күреп алган менә шундый мәгълүмат, имештер менә шушы миләшләрем өчен судлашып бирәләр икән. Ничек судлашып бирәләр? Нишләп җырларга җырламаска, нишләп мин рөхсәт итмәдем дип, булар интервью биргәннәр. Хәтерләмим инде. Хәтерләмим дөресен әйткәндә, инде журналистка без бирмәдек дип, һәм без шушы интервьюны алып судка күрсәттек. Менә шундый информация бар. Аны инде претензиясе Зөфәр абыйга карата буламы? Зөфәр абый саткан буламы? Зөфәр абый саткан җырны автор, сүз авторлары каршы булган авторы сатуга. Ничек итеп саткан? Правалары Зөфәр абыйда дип саткан. Җыр авторы, җырның сүзләренең авторы әйтә, мин праваны Зөфәр абыйга бирмәдем дигән. Монда бит инде Зөфәр абый шулай ук гаепле булып чыга. Һәм без хәзер менә шушы мәгълүмат белән оперировать итеп инде, без хәзер судка менә шушыны күрсәттек. Чөнки кимендә дигәндә мин штрафны яртысына түләргә тиеш булып чыга бит инде. Күпме күләмдә штраф? Штраф күпме дигәндә? Бу интеллектуаль хукуклар гомумән кыйбатлы, өлкә. Мин үзем юрфакта укыгач, аңлашыла бу. Бу анда 5 миллионга кадәр. Булай не буенча инде. Но алар миңа 70 меңгә биргәннәр, алар күп түгел. Алай күп булмаган икән. Бу бик әс. Бу өлкәдә бик әс икән. Бу бик әс дип санала инде. Гадәттә ул, рус эстрадасында гына ул миллионнар турында сүз бара. Алар бит инде шулай аңлыйлар, әйме. Мин анда әле акчага эшләдемме, юкмы ул дискотекада. Ул дискотека нинди дискотека иде. Пандемиядан соң без инде бик еш бара торган минем дискотека инде ул гөлмияларны поддерживать итәм инде һәр вакытта да киләм. Шундый теге зур акчага түгел инде әлбәттә. Һәм миңа шалтыратты да килеп китә аласыңмы ди. Башлап җибәрергә кирәк. Килеп кит инде безнең хәр өчен дигән әйбер булып пандемиядан соң гына беренче дискотека. Мин яхшы ярый киләм. Дискотекада акчага да эшләмәдем мин янда. Бу теге акча турында сүз юк инде монда. Анда кеше дә күп түгел иде. Ул дискотекада беренче дискотека просто башлап җибәрергә кирәк иде аңа. Менә шундый бер чыгыш булды минем. Мин теге яратыр миллионнар эшләсәм әле ул миләшләрем белән. Булай мин алар әйткәннән соң әлбәттә бөтен банкетлардан алып ташладым, бөтен сольный концертлардан алып ташладым, бөтен мероприятиелардан алып ташладым. Аны бөтен җирдә җырлыйдым. Солянкаларда да җырлыйдым, сольникларда да җырлыйдым. Алар әйткәннән соң әлбәттә алып ташладым инде. Җырладым хәзер ул җырны. Уңышлыгына хәйтесен. Өметләник. Безнең тапшыруда шундый бер күркәм традиция бар. Алданрак килгән кунак киләсе кунакка сорау биреп калдыра һәм сезгә кадәр бездә. Мин беләм кем булганын. Алсу апа Бирханова, Һәм ул шундый сорау биреп калдырды киләсе кунакка. Белдеңме соң мин? Юк, безнең бер кеше белми, Һәм ул шундый сорау бирде. Әгәр дә киләсе кунакка бик бай буласың, бик бәхетле буласың, ләкин шул ук вакытта
бик таза булачаксың дисәләр, сайлар идең менә шушы бәхетне һәм байлыкны диде. Менә шулай туры килде. Сойларга кирәкме миңа моны? Монда сайлау юк инде, димәк менә кешегә әйтәләр. Әйе. Син буласың бай, но бәхетле, но таза. Әйе. Ну, юк әлбәттә. Ну, ничек инде теге вообще сайламыйм мин. Вообще алсу. Вообще дурацкий срау. Ну, ничек инде бул? Монда менә бәхет һәм байлык, әйеме? Бәхет һәм байлык. Һәм шунда таза булу. Юк, аның өчен генә мин теге сайлый алмыйм. Ничек инде минем өчен иң мөһиме ул байлык һәм байлык түгел. Һичшиксез байлык түгел. Иң мөһиме сәламәтлек. Иң мөһиме сәламәтлек минем өчен. Һәм әгәр дә син үзеңне сәламәтлек кыяфәт кенә түгел, әмма бар бит әле ментальный сәламәтлек. Психологик яктан син сәламәт булырга тиеш. Һәм менә шушы иң зур байлык миңа калса. Шул иң зур бәхет. Һәм сездән киләсе кунакка сорау. Ниндирәк сорау бирә аласыз? Бу сорау сәяхәт белән бәйле булсын. Мәсәлән, китәсез дейсез ялга. Әйме? Бары тик ручная кладь рөхсәт ителә. Һәм кичкенә генә. Менә кичкенә генә рюкзак алырга ярый. Әйме? Ул рюкзакка унай бер сыяды инде. Ул нинди әйберләр булыр иде? Кызык сорау. Һәм Нашынды сорау. Тапшыру заходында блиц-опрос. Тиз-тиз җавап бирәсең инде. Иртән мин һәр вакыт да дәвам итеп бетерәсе. Су эчәм. Җылы су. Үзегезгә бирелгән бүләкне башка кешегә бүләк иткәнегез бармы? Юк. Двойнигыгызны күрергә туры килсә, сезнең реакция? Танымас идем. Кеше үз-үзен икенче төрле итеп күрә. Җирдән акча күтәргәнегез бармы? Күтәргән бар. Тапкан бар хәтта. Үзегездәге иң начар гадәт? Соңга калырга яратам. Тамашачыма мин бер кайчан да шулай дәвам итеп бетерәсе. Тамашачыма мин бер кайчан да начар эмоция белән, начар энергетика белән бармаячакмын. Һәр вакытта елмаеп, яхшы эмоциялар белән киләчәк. Популяр булыр өчен нинди булырга кирәк? Яисә нәрсә эшләргә кирәк? Популяр булыр өчен бераз сәйрәк булырга кирәк. Повернутый, тилерәк, җүләррәк, дөрес башкалардан аерылып та торган. Иртән йогурт эчеп куюмы, бутка ашаумы? Бутка ашау. Популярлыгыгыздан файдаланганыгыз бармы? Бар. Ничек? Кайда? Ну инде бик ашыкканда кирип киткән бар беренче рәтләр чиратта торган. Чиратта. Ну бар, беләм, начар икән, беләм, булган бар шулай. Һәм Дилә ханым, безнең шушы минутларга хәтлек карап утырган тамашачыларга, безнең дусларга нинди теләкләрегез бар? Рәхмәт. Соңгы минутларга кадәр карап утырганыгыз өчен беренчедән, безне түзгәнегез өчен. Икенчедән, мин соңгы вакытта бигрәк тә инде телим һәрбер кешегә дә күңел тынычлыгы. Күңел тынычлыгы безнең менталь сәламәтлек дип әйтәләр бит инде. Иң мөһиме шушыдыр инде. Бер-берегезне хөрмәт итеп, сабыр итеп һәм яратып яшәгез. Бик рәхмәт безгә килгәнегез өчен, сезгә эштә дә, иҗатта да Аллаһ Тәгалә зурдан-зур уңышлар насыйп итсен. Сиңа рәхмәт. Рәхмәт.